Хатын ята, ашылмаған хаман. Әсин миннен жауап көтәсіңдір. Әреләнді, сәлем дә бирмедип, эштән генә мине тиргисеңдер. Нилә уйласаң да, уйла иде. Уйлар бит ул һәр чак иректә. Тиргә мине үртәл, күрә алма. Тик онотма гына, онотма. Хатын ята, ашып укымамдыр. Ниләр язганыңны күңел сизә. Юк, көтмә, бер ни өмет итмә. Бар да калсын әле элеккечә. Кирәкмәгән сүзләр язылыр да, я сүндерер инсаф хисләрне. Үзгәрешсез калсын әле барда. Җавап язмыйм. Гафу ит мине.